Хәерле көн, Балташ халкы, мин үзем Нормадан, хәзерге вакытта Украинада СВОда. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә волонтерларга, Балташ халкына. Шушы безгә килгән гуманитар ярдәм өчен. Бик зур рәхмәт. Безгә килде дрон, антидрон, ночной оптический прицел. Алар безгә хәзерге вакытта, хәзерге современный сугышта бик кирәк әйберләр. Килделәр, аннары җылы киемнәр. Аларга biz һәрбер кешегә таратып чыктык. Һәрберсе шатланды. Бик зур күп итеп рәхмәтләрен әйттеләр. Рәхмәтләр өчен Балташ халкына, волонтерларга, Балташның главасына. Бик зур рәхмәт, безне онытмаганыгыз өчен. Алла ишса, исән-сау кайтарбыз. Всем жителям Балтасинского района ассаламу алейкум. Выражаем огромную благодарность за гуманитарную помощь, за антидроновую пушку, за Мавик, за ночные прицелы, за теплые вещи, за сладости, за ваше внимание. Огромное вам спасибо, что вы нас не забываете, помните. Для нас это очень важно, мы ценим это. Победа будет за нами.